Әлбәттә, 110 ел дигәч, театрның тарихи искә төшә инде. Менә бездә бер сүз бар бит. Иң авыр сүзләрнең берсе инде ул. Урыста артистны күрсәтәләр. Да, малай, это наше великое достояние. Смотрите, кто идет дип. Шунда инде татарлардан ни әйтәләр инде. Кара безнең бу Шамакайны. Килә бит. Бу да йөри инде иштә алмагач артист булып дип. Халыкта безнең күңелдә артист дигән кеше гомумән кирәк булмаган исбатларга теләгәннәр гомер буе. Һәм шуның өчен безгә театрны патша салып бирмәгән. Аны менә шунда 18-20 яшьлек шәкертләр төзегәннәр. Аларның кияргә кием ашарга җире гомумән берәй-бер булмаган. Уйнарга помещениесе дә юк. Әтегеләрнең үз театрлары бар русларның. Чөнки алар император театрын төзегәннәр. Менә шуны халык аңлаганы бармысың? Что бу театрны халык үзе төзегән. Император төзеп бирмәгән. Аны шул шәкертләр урыс халкыннан ким булмыйк. Biz bit millet bulup yaşayız iken özümüzün tiyatro bulurga tiyiştir. İspat etir için şu dereceye özlerin yazmışların beylegenler. Elbette bu bir nindi dünyada bulmagan hal. Bir milletten halk çıkıp biz sizni bütün dünya halklar bilen tekizleybiz. Bizim tiyatroz bulurga tiyiş degen fikrini көтермәгән halk yok. Bizim kök. Менә bu Tatarlarda birinci mertebe. Tatarcha bulmasa repertuarı ул театр bulmur. Tatar teatr degen söz, anda Tatar yazmışı. Tatarның келешегі һәм гомумән кеше olarak kim икәнен күрсәтергә кирәк сәнгать нидә театрда. Шунда гына аңа кызык һәм үзенә ул нинди бер көч таба. 110 еллыкны безнең белән үтә итеп күз алдына китерәм мин. Һәм бу 110 еллык bizning bilan naq yartısı biz 55 yıl işlibіз teatrda uzda. Менә шулай итеп күз алдына китерәм. Театрның инде репертуарына килгәндә, әлбәттә шәп әсәрләр. Булырга тиеш, әгәр дә инде хәзер драматургия юк икән, классика куярга кирәк. Классикада bütün темага, bütün сорауларга җавап табырга була. Чөнки классика шуның өчен классика, ул һәр вакытта да тормышта, сәхнәдә яңгырашын таба һәм ул популяр була. Беренче тапкыр әйтәсем килә, беләсем, театрның 110 еллыгын наҗитү менә безнең өчен бигрәк тә инде олы буын өчен әйбит. Ул бик зур мәртәбәле әйбер, чөнки театр әле яши, театрга халык йөри, кеше йөри. Димәк, театр исән, сау дигән сүз. Монысы иң беренче, чөнки әгәр дә театрны халык яратмаса, итмәсә, аның 110 еллыгы да булмас иде, башка еллыклары да булмас иде. Шуңа күрә әйтәм бит, инде менә репертуар мәсьәләсендә әлбәттә монда инде баш режиссер уйларга тиеш, репертуар нык акыллы һәм милли булырга тиеш. Менә бу минем төп фикерем. Театрның 110 еллыгын мин үзебезнең тамашачы тулы зал һәм яхшы спектакльләр белән күз алдыма китерәм. Менә 100 еллыгын әле кайчагына уздырдык. Хәзер 10 ел узды. Һәм барыбер театр халыкка килә. Театр халыкка кирәк. Без тамашачы белән аралашабыз. Аларның фикерләре белән хисаплашабыз. Алар барсы да бик канәгать, театрны яраталар. Яшьләр күбрәк җыри. Менә яшьләрне күбрәк күрәсем килә. Хәзер инде яңа буын, артистлар арасында да яңа буын хәзер. Алар көн-төн театрда, алар театрны яраталар. Театр өчен җанын, тәнен жәлләмиләр. Менә театр яшәсен, әйбәт спектакльләр булсын, милливлекне сакларлык булсын. Шул ук вакытта заманча әсәрләр дә язылсын, яңа драматурглар килсен, яңа режиссерлар килсен, яшь артистлар килсен. Театр яшәсен. Репертуарда нәрсә булырга тиеш? Репертуарда һәр вакытта тамашачы җыри торган эчтәлекле, мәгънәле спектакльләр булырга тиеш. Менә шул труппа исән-сау булырга тиеш. Коллегаларым исән-сау булырга тиеш. 110 еллык инде ул нәрсә ул? 110 еллык эш инде ул безнең өчен. Дөресен генә әйткәндә, ул безнең өчен эш, хезмәт. Ә инде теге матурлап әйтсәң, 110 еллык ул бәйрәм. Безнең юбилейбыз.
Менә зур бәйрәм, яңа ел алдыннан. Чөнки менә хәзер күтәренке кәефләр безнең барыбызны да хезмәткә, эшкә түзәрбез. Безнең халык, татар халык, бигрәк тә татар актеры түзем була шуңа күрә. Барысы да әйбәт, 110 еллык минем өчен ул бик зур бәйрәм. Ул минем өчен менә бүгенге көндә минем коллегаларымның, безнең театрда эшләгән һәрбер хезмәткәрнең исән-сау булуы. Менә шул. Дөресен әйткәндә, мин белмим. Ничек булырга тиеш икән ул. Ләкин минем өчен иң мөһиме ул көнне сәхнәдә, минем яраткан сәхнәмдә, минем яраткан коллегаларым, артистларым, режиссерларым, гомумән минем яраткан кешеләрем булсын иде. Чөнки мин аларны бик сагынам һәм яратам. 110 еллык без яшь артистлар өчен ул бигрәк тә олы вакыйга. Чөнки 2004 елдан санасак, без инде быел театрда 12 ел эшлибез. Шуның 4 елы студент елларына туры килде. Студент елларында без 100 еллык тарихка күз салдык һәм шунда катнашу бәхетенә ирештек. Бүгенге көндә без инде тулы штатта законлы рәвештә профессионал артист булып хезмәт иткәнгә күрә Галиәскәр Камал театры һәм гомумән татар театрының 110 еллык юбилей чарасында катнашабыз һәм үзебезнең хезмәтебезнең зур өлешен кертәбез дип уйлыйм. Безнең өчен әлбәттә бу авыл балалары кайчандыр әле театрның нәрсә икәнен дә белмичә хыялланган балалар өчен артист булгач бу зур бәхет. Моны башка бәхет белән минемчә профессиональ бәхет белән чагыштырып та булмыйдыр. Репертуарда нәрсә булырга тиеш дигәннән артистка әлбәттә роль булсын дигән сүз дөрес җавап булыр дип уйлыйм. Чөнки артист рольсез ул эшсез дигән сүз. Без нинди генә роль бирмәсәләр дә бөтен җаныбыз, тәнебез һәм физик хезмәтебезне түгеп әлеге һәрбер рольгә риза булып торабыз. Иң мөһиме спектакльләр куелсын һәм артистларның рольләре булсын. Шушы чорда, шушы гасырда яшәүебезгә без бик шатбыз. Татар театрына 110 ел без менә аның шаһитләре шушы сәхнәдә үткәрәбез, шушы театрда эшлибез. Безгә дә насыйп булды шулай бит. Шуңа күрә мин татар театрына телим, алда көндә ул яшәсен, халыкка тугры хезмәт итсен. Шуңа күрә миллилек югалмасын иде. Райсында бер кисә дип бит. Без менә хәзерге өлкән артистлар кебек безгә дә өлкән булырга язсын иде. Һәм яшьләр килсен иде. Аннан соң яшь театрга яшь артистлар килсен иде. Һәм менә шу тарих дәвам итсен иде. Шуны теләп калабыз. Бәйрәм белән.